Вассалату вассаламу аля расулих ва аля сахбихи аджмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Дога без дәвам итәбез. Дога темасын. Ягъни үткән дәрестә без үтә башладык. Киртәләр, ягъни догага җавап нинди киртәләр бар? Әйттек, харам ашау ул киртә булып тора. Аллаһ Тәгалә доганы кабул итми. Взятка, урлау, аннары ятим малын ашау. Ятим малын ашау, харам ашау, хыянәт итү, эшкә соңга калу, Менә шундый нәрсәләр ул киртә булып тора догага җавап килүенә. Һәм шулай ук догага җавап килүенә киртә булып тора яхшылыкка өндәмәсәң, начарлыктан тыймасаң. Менә яхшылыкка яхшылыкка өндәмәсәң, начардан, начарлыктан тыймасаң. Начарлыктан тыймасаң. Икенчесе. Яхшылыкка өндәү ул була Аллаһ Тәгаләнең диненә өндәү. Намазга өндәү, уразага өндәү. Начарлыктан тыю ул була харам әйберләрдән тыю. Хәмердән тыю. Шундый сүгүне, сүг, бер кеше сүгенә икән, бер кеше хәмер эчә икән, шуннан тыю. Болай. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хәдисендә килә, әгәр дә сез берәр нинди начар гамәл күрсәгез, ди, кул белән туктатыгыз, ди беренче. Кул белән. Әгәр дә кул белән туктата алмасагыз, ди, тел белән, ди. Тел белән. Өченчесе тел белән булдыра алмасагыз, ди, Калиб белән ди. Тавыш. Калиб белән. Калиб дигән сүз бу безнең йөрәк була инде. Мәсәлән, гаиләдә, семьяда безнең гаилә, гаиләнең хуҗасы бар бит инде ир кеше. Ир кеше ответственный гаилә өчен. Гаилә эчендә яхшылыкка өндәү, начарлыкка тыю булырга тиеш. Мәсәлән, берәр баламы, берәр кешеме гаиләдә начар эшне эшли икән, әгәр дә без аны туктатмасак, аның зыяны бөтен семьяга килә. Аның зыяны бөтен семьяга килә. Әгәр дә, мәсәлән, семьяда берәр кеше хәмер эчә башлады икән, Ата кеше моңар битараф икән, аның зыяны бөтен гаиләгә киләчәк. Үзенә дә, әтисенә дә, әнисенә дә. И поэтому ата кешесе беренче кул белән туктатырга тиеш. Мәсәлән, хәмер тора икән, шешә, шешәне алып алырга тиеш. Кул белән туктату шулай була инде. Көче җитми икән, мәсәлән, малаегыз зур икән, көчле икән, җиңә алмыйсыз икән, тел белән килә инде аны ул вакытында. Тел белән дә куркасың икән, калиб белән, күңел белән аңа риза булмау дигән. И менә бу күңел белән аңа риза булмау, ул була самый иманның түбән дәрәҗә диде Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаху алейһи әйтте. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, "Валлази нәфси биядихи" Аллаһ белән ант итәм дие. Сезгә обязательно дие яхшылыкка өндәү, начарлыктан тыю ди. Әгәр дә сез моны эшләмәсәгез, дие, Аллаһ Тәгалә тиз генә, дие, сезгә нәрсәле, бәла каза китерәчәк, ди. Наказание китерәчәк, ди. Аннары сез дога кылачаксыз, ди, догага җавап булмаячак, ди. Бу хәдисне Ахмад һәм Тирмизи җыентыгыннан алынган хәдис. Моны әйтте Мухаммад, пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Менә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Аллаһ белән ант итәм, дие. Сезнең өстегездә ди яхшылыкка өндәү, начарлыктан тыю. Әгәр дә сез моны эшләмәсәгез ди, Аллаһ Тәгалә наказаниене ашыктыра ди. Ягъни беләбез бит инде 80 нче елларда, 90 нчы елларда хәмер эчү бик күп булды. Күп кеше үлде шуның белән инде. Бу Аллаһ Тәгаләдән килгән наказание. Ни өчен? Чөнки яхшылыкка өндәү булмады, начарлыктан тыю булмады. Битарафлылык булды. Шул битарафлылык сәбәпле аның зыяны килә. Аллаһ Тәгалә наказаниесе килә. И кеше дога кылыр ди, догага җавап килмәс ди. И поэтому безнең өстебездә яхшылыкка өндәү, начарлыктан тыю. Яхшылыкка өндәү әйтте бит инде кул белән, тел белән, калиб белән. Яхшылыкка өндәү без нәрсәгә өндибез? Аллаһка. Безнең гаилә бар. Ир кеше ответственный Аны дингә өндәү. Балаларны, хатынны. Аллаһка өндәү, Аллаһның әмерләрен үтәүгә өндәү. Әмерләрен. Беренчесе намаз. Икенчесе ураза. Рамазан аенда. Уразага да җиңел карарга ярамый. Ураза Аллаһ Тәгалә әйтә тота алмасаң ди, Рамазан аенда башка көннәрдә тот ди. Ягъни башка айларда тот ди. Башка айларда тота алмыйсың икән ди, фидия түлә ди. Ул менә шулай бара. Рамазан аенда ураза тоту. Рамазанда беренчесе килә ураза. Ул килә 29 яисә 30 көн. Быелны белмим ничә көн анда килә, туры килә. 30 туры килә. 29? Ягъни алабыз быелны 29 дип инде, 29 көн. Шушы 29 көн безнең бурычыбыз Аллаһ каршында ураза тоту. Бурыч, бу Аллаһ каршында бурыч. Ну, Аллаһ Тәгалә җиңенә итә, ураза тота алмыйсың икән ди, ул вакытта башка айларда тотарга. Ягъни карыйсың, ничә көнне син калдырдың, шушы көннәрне башка айларда тотып бетерәсең. Җәй икән тотарга и. Кем кышкыны тота алмый, җәй көне тота. Ә башка айларда тота алмыйсың икән, фидия түләргә Аллаһ Тәгалә куша, фидия. Фидия дигән ул бер көн өчен бер мескенне ашату. Аны муфтият куелган 400 сум дип беләм яны. 450 быел. 450 сум, ие. 450 сум. Әгәр дә 29 көн тота алмый икән, шушы 450-не 29-га тапкырлый да, мескен факирларга бирә. Мәсәлән, сразу бирә алмый икән, ул может бер ел эчендә түләп бетерергә. 12 айга бүлә дә, килеп чыга, аена 1000 примерно. Иншалла. Ва алейкум рахматуллах. Ә мәсәлән, кеше шундый, мәсәлән, үлеп китте икән Рамазан аенда. Мәсәлән, 10 көн ураза тота алмады. И 10 көне үлеп китте, мәсәлән. Шушы 10 көнне гаилә агзалары фидияне шушы исеменнән түләп бетерә. Бу бу бик э, ответственный әйбер, бу теге бик җитди әйбер. Моңа салкын карарга ярамый. Әйдә, ярар, калса калыр дип түгел. Алла каршында бу бурыч булып тора. Кемгә ураза тоту уже становится обязательным. Ничә яшьтән? Беләсез, ничә яшьтән? Кызларның месячный вакыты башлангач. Бу әйтелә с полового созревания дип инде. Малайның тоже шулай, примерно 14 яшь була, 15 яшь була шул яктан шул вакытында. Моңар хәтле ул уразаны калдырса да, калдырмаса да, ягъни калдырса гөнаһасы юк. Ул просто өйрәнә ураза тотырга. Аннары намаз. Намазга да өндәргә без тиеш, безнең өстебездә. Ураза тотарга да безнең өстебездә ураза тотарга өндәү. Үзебезнең гаилә, гаиләне. Бу аңлашылдымы? Баланы намазга өйрәтү 7 яшьтән дип килә, 10 яшькә хәтле. 10 яшьтән уже ул намаз укырга тиеш бала. 14-15 яшь уже тулса, намаз укымаса, аңа гөнаһ, э, әти-әнисенә дә гөнаһ языла. Әгәр дә әти-әнисе намазга өндәми икән баласын. Менә бу догага җавап җавап килүгә киртә булып тора. Әгәр дә без яхшылыкка өндәмәсәк, Начарлыктан тыймасак. Ибрагим бин Адхамнан, элекке заманда яшәгән бер галимнан сораганнар. Нишләп без дога сорыйбыз, әмма догага җавап килми? Ул шулай итеп җавап биргән шушы галим. Сез Аллаһны белдегез, ди, но аңар буйсынмадыгыз, ди. Аннары сез пәйгамбәрне, Аллаһ Тәгаләнең илчесен белдегез, ди. Но аның артыннан бармадыгыз, ди. Сез Коръәнне белдегез, ди. Но Коръән буенча гамәл кылмадыгыз, ди. Сез Аллаһ Тәгаләнең нимәтләрен ашадыгыз, ди, кулландыгыз, ди. Әмма шушы нимәтләргә шөкер итмәдегез, ди. Сез иҗмахны белдегез, ди, но иҗмахны таләп итмәдегез, ди. Ашыкмадыгыз оҗмахка. Сез тамукны белдегез, дие, җәһәннәмне, но тамуктан э, качмадыгыз, ди. Сез шайтанны белдегез, дие, но шайтан белән көрәшмәдегез, ди. Һәм шайтан белән сез бергә соглашаться иттегез, ди. Сез үлемне белдегез, ди, но үлемгә әзерләнмәдегез, ди. Сез мәетләрне күмдегез, ди, но аннан гыйбрәт алмадыгыз, ди. Мәетне күмгәндә аннан гыйбрәт алырга кирәк. Кай вакытта мәетне күмгәндә анекдот сөйлиләр анда, көлке кемгәдер анда. Кемнәр кайгысы, кемнәр көлке. Мәетне күмгәндә аннан гыйбрәт алырга кирәк. Безгә әле ул килеп җитмәде, но безгә килеп җитәчәк. Безне дә шулай итеп алып барачаклар, безне дә күмәчәкләр. Безне дә анда сала, салалар. Нинди гыйбрәт алабыз? Нәрсә кирәк анда? Анда намаз кирәк, анда сәҗдә кирәк, анда ураза кирәк, анда Аллаһка буйсыну кирәк. Аннары галим әйтә. Сез дие Үзегезнең, ягъни сез кешенең теге кимчелекләрне белән мәшгуль булдыгыз ди, ә үзегезнең турында оныттыгыз ди. То есть кеше кешенең кимчелеге бик тиз күрә. И шуның белән мәшгуль була инде. Теге сөйли, гайбәт сөйли. Ә үзенең теге кимчелеген оныта. Мәсәлән, безнең бар кимчелекләр. Шушы кимчелекләр не кеше бик белеп бетерә алмый үзен. Пока аның гыйлеме юк. Шушы кимчелекләрне белер өчен кирәк гыйлем. Кирәк гыйлем. Әмма кешенең кимчелеге тиз күренә. Кешенең кимчелеге тиз күренә. Һәм кешенең кимчелеге, ә үзенең кимчелеге бик күренми. Потому что гыйлем булмау сәбәпле шулай. Ә гыйлем каян алып була? Монда мәчеткә килеп гыйлем алабыз. Белем алабыз. Кешенең кимчелекләре кайдан барлыкка килә ул? Калиптан. Калип. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, кешедә бер агза бар ди. Шушы агза төзек булса ди, бөтен тән төзек була ди. Шушы агза бозык булса ди, бөтен агзалар да бозык була ди. Белегез ди, ул калип ди. Калип ул кешенең күңел дип әйтәбез. Бер яктан күңел дип әйтә, но ул йөрәк дип әйтелә инде, но ул теге безнең рухи як, рухи як инде бу. бу калеб. Бөтен кешенең гөнаһлары, пычраклары күңелдән чыга. Бөтен әйбер. Но Мухаммед пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, кешенең күңелен без күрә алмыйбыз. Но кешене белә алабыз нәрсәгә карап? Дустына карап ди. Күрсәт миңа дустыңны, мин сиңа әйтермен үзеңне ди. Дустың дустына кара и потому что кешенең күңеле башка кеше күңеле белән бергә тартыла. Исерекнең күңеле исерек белән бергә тартыла. Мулла белән бер йөри алмый ул. Да. Зиначы, который хатыннар белән зина кылып йөри, бер-берсенә тартыла. Урлаучы бер-берсенә тартыла. Мәчеткә йөрүче бер-берсенә тартыла. Менә дустыңа кара нинди кешене белеп була шуның белән. Шуның өчен баланы тәрбияләгәндә бик игътибарлы булырга кирәк, кем белән ул дус дус йөри. Дуслары кем аның? Чөнки дус аркылы калипка керә. Шушы буенча Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, дус буенча яхшы дус дие, шуңа шат ул. Теге миск сатучы белән ди. Миск сатучы теге ислемай сатучы. Начар дусны Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху чагыштырды тимерче белән. Мәсәлән, миск сатучы. Мәсәлән, кем ул миск сатучы? То есть менә син монда куя ул мискны, то есть теге одеколоннарны, духиларны индеме? Мәсәлән, башка кеше килә, аннан ул аны либо сатып ала ди, сатып алмаса ди, янында булган аны исе бар, аңар сеңә ди. Бар сеңә. То есть яхшы дусның мисалы, рәттән басып торсаң да, аның барыбер яхшылыгы сиңа бар, ничек булса да керә. Ә начар дусның мисалы ди, тимерче ди. Яисә ул синең тимерче киемеңне кыздыра, кыздыра ди, теге, нәрсәдер, яндыра ди. Даже яндырмаса, аның начар исе сеңә ди. Менә начар дус белән рәттән торсаң, аннан теге, аның гадәтләре сиңа барып керә. Ничек булса да. Кай вакытны машина ремонтларга кертәсең бит инде. Тегендә монда сүгенәләр, тегендә сүгенәләр, тегендә сүгенәләр. Моннары кире кайтасың, машина синең уже башта сүгенү. Менә рәттә генә буласың чуть-чуть, уже башка керә мондый әйберләр. Шуның өчен мондый дуслардан ераграк булырга кирәк, чөнки шушы дустан синең калып пычрана башлый. Аннан сиңа бара шундый әйберләр. Калипка тагын нәрсәләр керә? Кешенең гамәлләре керә. Мәсәлән, гайбәт сөйләде икән. Калип пычрана шуның белән. Уже пычрак керә башлады. Ялган. Уже калип пычрана башлады. Тәкәбберлек. Калып пычрана. Хөсетлек. Калып пычрана башлады. Менә бу э, калыпка бөтенесе тәэсир итә. Бөтенесе. Сүгендең икән. Калыпка пычрак кертә ул. Да, ул калып кешенең күренми. Әгәр дә аның прибор булса, измерительный шундый булса и хәзер. Карый күзебезнең күпме нәрсә анда бар, нинди пычраклар бар. А кайчан шушы калыпның пычрагы кайчан чыга ул? Кайчан син аны э, ачу чыгарасың? Ачу чыгарды икән, калыптан бөтен пычраклар чыга башлый. Тышкы гамәлгә чыга башлый. Моның монафиклык, Монафиклык ул икейөзлелек. Икейөзлелек, монафиклык. Монда керә рия. Ул показуха. Ягъни син яратасың теге күрсәтергә кешегә теге изге гамәлләрне теге. Изге гамәл кыласың, но син кеше өчен кыласың теге. Яратасың, сине мактауны яратасың. Менә бу рия ул показуха була. Ул калипка керә. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, кеше гөнаһ кылды икән ди, калиптан нокта барлыкка килә ди. Тәүбә кылса ди, Аллаһтан гафу сораса ди, ул юкка чыга ди, калиб чиста кала ди. Но тәүбә кылмаса ди, кул кала ди. Гайбәт сөйләде, ялган сөйләде, сүгенде. И шулай дип аның калибын каплана, пычрана. Пычрак белән. Калиб пычрангач, моңар нәрсә? Уже. Моңар яхшы яхшылык керми. Яхшылык керә алмый, монда уже киртә куелган, яхшылык керми. Монда үгет насихат керми. Үгет насихат керми. Потому что ул тәкәбберләнде инде. Ул үзен өстен саный. Тәкәббер кешегә үгет насихат керми. И менә бу кимчелекләр без хәзер кем турында уйлыйбыз? Мин түгел. Әнә фәлән кеше. Мин түгел. Мин мин бик мин бик яхшы. Юк, һәрбер кеше үзенекен карый. Һәрбер кеше, потому что кыямәт көндә җавап бирәсе була аның өчен. Кыямәт көнендә җавап бирәсе була. Аллаһ Тәгалә безгә күңелне чиста итеп бирде. Чиста. Сабый килеш ул чиста. Аннары тормыш бара бара ул калебе пычрата пычрата кеше үзе пычрата ул аны. И менә бу калебны без чиста килеш килгәч кенә Аллаһ Тәгалә безне җомахка кертә. Ә пычрак булса кертми. Алла сакласын. И поэтому кеше турында уйламыйча үзебезнең калебны уйларга кирәк. Кыямәт көндә ату кыен була безгә. Менә тагын искә төшерәбез. Ибрагим бин Адхам дигән галимнең сүзләрен. Ана сорада ничә без дога сорыйбыз, ди, дога җавап килми, ди. Сез Аллаһны белдегез, ди, но Аллаһка буйсынмадыгыз, ди. Намаз уку, ураза тоту менә шулай. Ул бит теге догага җавап нәрсә әле русча әйтмешли усиливает. Җавапны көчләтә. Догага җавапны көчләтә, нәрсә көчләтә? Нәрсә куатлый? Ул әлбәттә иман. Ул әлбәттә ислам. Ә нәрсә ул ислам? Ул намаз. Ул ураза. Ул хаҗ. Ул зәкәт. Ул һәм башка изгелекләр. Кешеләргә изгелек кылу. Ягъни, чем күбрәк менә мол изгелекләр, тем дога җавап ул әйбәтрәк килә. Әйбәтрәк килә. Чем кеше изгеле, изгерәк, тем дога җавап әйбәт э, тизрәкме дип әйтәбез, ул чирак килә. И поэтому, мәсәлән, кеше авыртамы, чирлиме, мәсәлән, менә шушыны ныгытсын, шушы әйберне. Шушы әйберне ныгытса, намазны, намазны карасын, уразаны, шуларны ныгытса, догага җавап лучшерак килә башлаячак иншалла. Гөнаһларны бетерсен, харамнардан тыелсын, догага җавап лучшерак килә башлый Аллаһ Тәгаләдән. Аннары сез пәйгамбәрне белдегез ди. Ну, артынан бармадыгыз ди. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм аны сөннәте бар. Мәсәлән, сөннәт намазлар уку. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм эшләгән инде. Башка сөннәтләр бар. Безнең сөннәт дигәндә теге сөннәткә утырту шундый сүз кергән инде ул. Ул сөннәткә керә әлбәттә. Но ул теге без аны Алла пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең сөннәтен, зур сөннәтен кечкенә бергә генә керттек теге. Сөннәткә утырту гына ди. Да ул сөннәткә утырту ул сөннәт булып тора Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең инде. Но ул киң мәгънәдә килә сөннәт дигән сүз. Сөннәт намазы дип әйтәбез. Төнге намазлар уку ул Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу сөннәте тора. Менә сөннәт ул киң әйбер. Кечкенә әйбер генә түгел. Аннары сез Коръәнне белдегез, но Коръән буенча яшәмәдегез, ди. Коръән буенча әле яшәргә кирәк. Аллаһ Тәгалә нимәтләрен ашадыгыз, ди, кулландыгыз, ди, но рәхмәт әйтмәдегез, ди, шөкер итмәдегез, ди. Иҗмахны белдегез, ди, но иҗмахны таләп итмәдегез, ди, ашыкмадыгыз, ди, иҗмахка. Тамыкны белдегез, ди, тамыктан качмадыгыз, ди. Шайтанны белдегез, но шайтан белән көрәшмәдегез, аның белән соглашаться итегез, ди. Үлемне белдегез, ди, но аңар әзерләнмәдегез. Мәетләрне озаттыгыз, но аннан гыйбрәт алмадыгыз. Аннары үзегезнең теге кимчелекләрне калдырдыгыз, ди. Кешеләрнең кимчелекләре белән мәшгуль булдыгыз, ди. Так, дәвам итәбез, иншалла. Аннары онытмаска кирәк дигән дога сәбәпле безгә нәрсә була? Дога кылуның файдалары. Доганың Файдалары. Дога кылуның нинди файдалары бар? Беренчесе китапта язылган күңел тынычлыгы. Күңел тынычлыгы. Ә дога ул безнең намазда уже килә. Намазның беренче яртысы Әлхамның сүрәсенең Аллаһ Тәгаләне мактау, Аллаһ Тәгаләне биекләү. Икенче яртысы дога килә. Иһдина сиратал мустаким, безне туры юлдан алып бар. Намаздан соң догалар сорыйбыз. Дога сораганда без Аллаһ белән элемтәгә керәбез. Аллаһ белән элемтәгә кергәч, Аллаһ Тәгалә әйтә, сезнең күңелләрегез Аллаһны искә төшерү белән тынычлана, ди. Күңел тынычлыгы. Икенчесе Мин монда русча язганмын, тәрҗемә итәм русчадан татарчага. Облегчение в груди дип килә инде ул. Нәрсә була ул татарча? Грудь, э, грудь ул түгел түгел. Мәсәлән, күкрәкнең җиңеллеге дип тәрҗемә ителә беренче инде. Ну, скорее всего, күңелнең дип килә инде. Е. Күңел тынычлыгы. Ну, менә язым инде күңел тынычлыгы. Монда ул икенчесе язылган, то что бу э, мәсәлән, күкрәкнең күкрәк дип килә инде, конечно, монда. Күкрәк. Күкрәкнең киңлеге киңәюе дип әйтәбезме соң киңлеге? Аннары өченчесе сабырлык арта. Сабырлык. Доганың файдалары күңел тынычлыгы, күкрәкнең киңлеге дип килә, киңәюе, сабырлык арта. Шушы дога кылу сәбәпле. И шуның өчен әйтелгән күбрәк Аллаһ Тәгаләдән дога сорагыз, артыгыз догаларыгызны дигән, күбрәк күк ишекләрен шакыгыз, күбрәк шакыган саен күк ишеген күбрәк әйбәтрәк ачылыр дигән. Күк ишеген шаку ул дога кылу дигән. Аллаһ Тәгаләдән дога сорау. Гел-гел Аллаһ Тәгаләдән дога сорап йөрү, гел сорап йөрү инде. Даже кечкенә әйберне дә, зур әйберне дә бар, бөтенесе дога сорау. Безнең бит инде менә догалар китабы бар. Анда язылган на все случаи жизни догалар. Йокыдан уяндың, дога белән уянасың. Әлхәмдүлилләһи ләзи ахьяна бәгъдә ма мәтна ва иләйһи нушур. Бөтен мактау Аллаһка, үлгәннән соң мине терелткәннән өчен дип. Теге йокы ул үлемнең энесе санала. Брат смерти дип атала инде ул. Без йоклаганда безнең җаныбыз чыга, и ул сәяхәт кыла. Либо фәрештәләр белән, либо шайтаннар белән кыла. Шуның өчен кай вакытны без төштә яхшы әйбәт төшне күрәбез, кай вакытны начар төшне күрәбез. Кемдер әйтә, менә төштә шуны-шуны күрдем дип. Да, төш ул әйбер бар. Коръәндә дә килә ул буенча. Юсуф пигамбәр ул буенча специалист булган, төшләрне юраган. Но. Төшкә артык әйтәләр, күп артык игътибар бирмәскә. Артык игътибар бирмәс. Кемдер төш күрә дә теге уже теге курка башлый төштән һәм нәрсә. Шуның өчен төш өч төрле була дигән хәдистә килә. Төш өч төрле. Беренчесе Аллаһтан Икенчесе шайтаннан. Өченчесе үзеннән. Үзеннән кайчан кеше нәрсә турындадыр уйлап йөри, йөри, йөри дә, ул төшкә керергә мөмкин. Бу үзеннән дип атала. Аллаһтан яхшы төшләр. Кемдер мәсәлән уяна, менә миңа төштә намаз укырга куштылар дип әйтүчеләр бар. Бу Аллаһтан килгән төш. Ә начарлык, начар төшләр күрәсең икән, ул вакытта шайтаннан килә инде. И шуның өчен Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, начар төш күрсәгез, ди, кешегә сөйләмәгез, ди. Потому что ничек юрыйсың, ди, төшне шулай булырга мөмкин, ди. Ул на самом деле булырга мөмкин шулай. Ничек юрыйсың, шулай булырга мөмкин. Шуны торгач, күптән торам тәрәзәгә карый. Төштәге карны күрсәм. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте. Сразу же китә. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте. Ул вакытта Әгуду биллахи минәш шайтанир раҗим дип әйтегез дә, ди, икенче якка борылып йоклагыз диде. Безнең ничә минут әле бар? Әле 18-дә. 18-дә? Ярый. Вакыт бар әле. Менә бу төш буенча тагын әйтәм, төш өч төрле була, Аллаһтан, шайтаннан дигән үзеннән. Шайтаннан килгән төшне кешегә сөйләмәскә, ничек уйлыйсың, шулай булырга мөмкин. Даже була, шулай да була, ди Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте. Бер вакыт бер хатын килде Мухаммад пәйгамбәр Мухаммад саллаллаху төшне төш буенча инде юрап бир, бир дип инде. Ул аны юрап бирде, синең ирең ди сугыштан исән-сау кайтачак ди. Аннары икенче тапкыр килде, минем ирем үлде ди. Ә, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, ана сорады, син миннән соң берәр кешегә бардыңмы диде. Төшне юрарга е бардым ди. Миннән алда. Һа? Миннән алда. Нәрсә ул? Миннән алда дигән. Миннән алда. Әйе, миннән алда. Килгәндә үк сөйләгән ул аны. Ага, анысын белмим. Мин белмим. Может, шулай булгандыр. И ул әйтте, бардым ди, видимо, кемгә дә барган. Нәрсә дип әйтте? Синең ирең үлеп кайтачак ди, сугыштан ди. И шуннан соң Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, төшкә төшне ничек йөрисең, шулай була ди. И поэтому төшләрне лучше сөйләмәскә кирәк кешеләргә. Менә бер сорау биргәннәр, именно кичә дә әйтелгән сорауны. Бу теге э, фытыр сәдакаларын кемгәдер телефонга салу турында. Ага. Ярыймы? Мин ярый дип беләм, иншалла. Ну, ерактагы менә зәгыйфь э, Фитр садака самый яхшысы ул килә ризык белән бирү дип. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху сөннәте, менә әйттек, сөннәте инде, ризык белән бирү дип килә. Фитр садакасы ул нәрсә ул? Ул мескен факирларны гаеттә сөендерү. Чтобы алар гаеттә ач булмасын дип. И фитр садака бирелә башлый, башлана ике көн калгач гаеткә. Ну, кемдер әйтә була дип тә әйтә Рамазан буе. Но күбрәк мин беләм, то, что лучше всего ике көн калгач, бер көн калгач фитра садакасын бирү, и ул бирелә гаит намазына хәтле. Гаит намазыннан соң уже ул фитра садака саналмый, гади садака гына булып санала. Ул буенча әле аерым, иншалла, дәрес үтәрбез. Ул аерым бер тема. Ул кечкенә тема түгел инде. Ул фитр садака буенча. Аннары уже рөхсәт итәләр аны акча белән дә биреп инде, бирергә. Я күчереп. Мин үзем, мәсәлән, күчерсәм, мин әйтәм, ризык алыгыз дип инде, күчерәм. Уже сөннәткә туры килә, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сөннәтенә туры килә. Так, дәвам итәбез. Даруга да ярыйдыр ич. Һа? Даруларга да ярыйдыр ич. Әйтә алмыйм анысын. Ярый, ярый. Сорарга кирәк. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, самый зәгыйфь кеше дие, дога кылу, кем дога кылуга зәгыйфь дие. Ну, дога кылырга Монда бит нинди көч кирәк? Менә көч кирәк түгел, кулны күтәрдең или болай Аллаһтан сорыйсың инде. Самый зәгыйфь кеше ди, кем дога догага зәгыйфь, вообще дога кылмый ди. Самый скупой кеше ди, самый соран кеше сәламгә соран ди. Сәлам бирүгә соран ди. Ну, сәлам бирергә бит инде синең баемы, мескенме разница юк, синең акча кесәдә акча булмаса, син сәлам бирә аласың бит инде. Самый скупой кеше, самый саран кеше ул сәламгә дә саран булса, ул саран дип әйтә. Самый саран кеше шул ди. Аннары вакал раббукум удгуни астаҗиб лакум. Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, әйтте ди, Раббыгыз миңа дога кылыгыз ди, мин җавап бирермен ди. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә, "Ва ма юҗибул муттарра иза дааху ва якшифу суа". Кем дие мохтаҗ кешегә җавап бирә ди. Кайчан ул мохтаҗ кеше Аллаһ Тәгаләдән дога сорый ди. Һәм аны начарлыктан шушы коткара ди. Ягъни бу аят килә то, что мохтаҗ кеше, мохтаҗ кеше кем ул? Любой кеше мохтаҗ булырга мөмкин. Даже ул бай булса да, сәламәтлек начарланды икән, ул мохтаҗ. То есть ул бай булса да, ул Аллаһка бар мохтаҗ. Потому что бай булып, то ул сәламәтлек ягыннан да мохтаҗ булырга мөмкин. Күңел тынычлыгы буенча да мохтаҗ булырга мөмкин. Без бөтенебез Аллаһка мохтаҗ. И мохтаҗ кешегә Аллаһ Тәгалә сораса, Аллаһ Тәгаләдән, Аллаһ Тәгалә әйтә, җавап бирәм ди. Һәм начарлыктан коткарам ди. Шундый төшенчә бар, тәкъвалык дигән әйбер. Менә э, теге кеше бит инде авырлыкларга очрый, бәла-казаларга очрый. Ничек аннан чыгып китәргә? Моңар булыша тәкъвалык. Тәкъвалык Аллаһтан куркып, гөнаһлардан саклану. Моның Аллаһтан курку дип тәрҗемә итәләр, аның мәгънәсе киңрәк килә. Гөнаһлардан саклану дип әйтәләр. Аннары Аллаһ Тәгаләнең ачуыннан син киртә куясың. То есть Аллаһ Тәгалә кайчан ачулана? Аның әмерен үтәмәсә һәм гөнаһлар кылсаң. Менә син аңар киртә куясың, бу тәкъвалык дип атала. Мәсәлән, намаз уку буенча тәкъвалык күрсәтәсең. Һәр намазы үз вакытында укыйсың. Син куркасың һәр намазны теге калдырырга. Менә бу тәкъвалык. Если син куркасың намазын калдырырга, бу тәкъвалык. Ураза, Рамазан аенда. Если син ураза буенча куркасың, то есть куркасың, уразаны калдыруны куркасың. Менә бу тәкъвалык була. Аннары, мәсәлән, кибеткә кердең. Кибеттә хәләл әйбер бар, харам әйбер бар. Бар хәләл колбаса, бар харам колбаса. Бар хәләл тавык, бар харам тавык. Син харам тавыкны алмыйсың, хәләлне эзлисең. Әгәр дә синең тәкъвалыгың булса. Тәкъвалыгың булмаса, син әйтәсең, теге бер хәзрәт сөйләде инде ул. Бер бер шәһәрдә Э, тоже мәчеткә йөри торган бер бабай кергән инде. Бер хәзрәт аны күргән. Теге колбаса алган, хәләл булмаган инде колбаса. Ләкин шәп хәләлне алмыйсың. Хәләл колбаса тәмле түгел дип әйткән. Тавык, тавык ничек харам була? Тавык ничек харам була? Хәзер әйтәм иншалла. Ит хәләл була кайчан? Кайчан мусульман кешесе аны чала бисмиллахи Аллаху акбар дип, аннары чала христиан кешесе, ягуд кешесе Аллаһ исемен искә төшереп. Коръәндә аят бар. Комбинатлардан да бит инде тавыкларны салалар. Конвейер да бар. Э, хәзер онытам, э, Коръәндә аят бар. Мусульман чалганы, христиан чалганы, ягуд чалганы сезгә хәләл ди. Но ул христиан теге үзенең диненә ышанган булырга тиеш. Простой теге рус кына түгел. Үзенең диненә ышанган булырга тиеш. Әгәр дә ул с именем Бога дип чала икән, аны ите хәләл. Да, Коръәндә аят прямо килә. Истә түгел, Мәидә сүрәсендә киләме, шул бер тапкач күрсәтермен иншаллаһ. Но харам кайчан? Ток белән үтерсә? Ток белән үтерелсә, ул уже мәет. То есть имеется в виду, мәет дигәндә теге үләксә, үләксә дип атала инде. Мәсәлән, тавык үзе үлде икән, ул үләксә. Аны ашарга ярам, ул харам, аны ташларга кирәк дигәндә анда каргаларгамы һәм башкамы. Аны уже ашарга ярамый, ул хәләл саналмый. Һәм аннары муеннан чалынырга тиеш. Муеннан чалынмаса харам. Муеннан чалынып бисмиллахи Аллаһу акбар дип әйтелергә тиеш. Онытса, гафу ителә була. Ә специально әйтмәсә, ул вакытта хәләл түгел, харам санала инде. Менә тавык харам булып санала, әгәр дә ул ток белән үтерелсә, мәсәлән. Ну, пакетта язмаган эчендә. Без аны есть поймем, анда бит конвейердан да бит башында бит барыбер дога кылып салмый эченә. Мәсәлән, хәзер более контроль көчлерәк тота башладылар бугай теге мөфтияттән. Мәсәлән, Татарстанда контроль тоталар дип белә. Специально мөфтияттә куелган кешеләр бар, хәләл буенча индеме? Алар специально куялар печать аларга, бирәләр сертификат. Алар барып, кешеләре бар специально тикшереп йөриләр. Менә челный бройлер хәләл дип беләм мин. Аларны тоже тикшерәләр инде. Анда язган да язган инде шулай. Да, язылган. Башкаларны белмим, анда Стерлитамакта да тоже бар анда яхшы дип беләм мин хәләл чыга. Ягъни муфтият үз өстенә ала инде. Печать куела икән, үз өстенә ала. Ул буенча инде, контроль буенча. Печать булгачтан хәләл булмаса, хәләл булмаган булса да, без, безгә уже хәләл була инде ул. Хәзер аңлатам, иншалла. Если муфтият на самом деле күрәсең, что ул бик таква кешеләр икән, Аллаһтан куркалар, алар тикшерәләр. Ул вакыт аларга ышанабыз, иншалла. Ышанабыз. И всю ответственность алар үз өстенә ала инде. Но если ул теге хәләл язылган, но никто на себя ответственность не взял, просто хәләл гына язылган инде. Пакетта язылган инде. Да, язылган. Но ответственность не взял, анда язылган муфтият дип печать куела, по-моему, анда. Если не взял, то уже шиклерәк килеп чыга инде. Булган. Но лучше үзебезнеке. Үзебез чалабыз. Иншалла. Субханaka ва бихамдика, ашһаду ан ла илаһа илля анта. Э.